Сәлам, дуслар. Хәерле көн, дуслар. Без бүген тылсымлы рәсем дәресендә. Дуслар, сез беләсезме, сентябрь айында безнең иң билгеле, иң танылган әкиятчебезгә Абдулла Алишның тууына 115 ел тула. Шул уңайдан Салават күпер редакциясе аңа багышлап менә шундый матур сан чыгарды. Аның тышлыгында сез тыңлаусыз, шаян, уймак исемле үрдәк бәбкәсен күрәсез. Безнең уймагыбыз әкияттә төрле хәлләргә очрый. Бер сөенә, бер кайгыра. Һәм менә шул уймакны без бүген сезгә ясап та күрсәтербез. Карагыз, Әлфия апа безгә нинди матур үрдәк бәбкәсе ясап куйган. Аның бер ягы елмая, ә икенче ягы кайгыра. Әлфия апа, син безнең балаларыбызны да бу рәсемгә өйрәтәсеңме? Әлбәттә. Башладык, дуслар. Бу кул эшен ясар өчен безгә төсле карандашлар, гади карандаш, кара төстәге маркер, җилем карандаш, сушы таякчыклары, кайчы һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Бу кул эше безнең ике өлештән тора, шуңа күрә без кәгазь битен алдан ук икегә бүлеп куйдык. Карандаш алабыз һәм үрдәкнең контурын ясарга керешәбез. Үрдәк бәбкәсенең башы түгәрәк, тәне аска таба киңәеп киткән. Шулай ук матур гына койрыгын да ясап куябыз. Аның җәелеп киткән ике канаты һәм тыпырдап йөрер өчен кирәк булган матур тәпиләре бар. Аларны да ясыйбыз. Үрдәкнең битен ясарга күчәбез. Аның тымшыгын, борын тишекләрен һәм елмаеп торган авызын ясыйбыз. Овал формасында ике зур күз ясап куябыз. Кирпекләр һәм кашлар да өстибез. Чәчне хәтерләткән нәни генә кикрик тә ясап куябыз. Кара маркер ярдәмендә рәсемнең контурын әйләндереп чыгабыз. Хәзер кәгазь битен сызык буенча ике өлешкә бөклибез. Безнең рәсемле өлеш өстә калды. Һәм кайчы белән кәгазьне нык итеп тотып, рәсемне контурыннан пөхтә итеп кисәбез. Дуслар, кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз. Үзегезгә авыррак булса, әти-әнигездән, абый-апагыздан ярдәм сорарга онытмагыз. Дуслар, карагыз, бер кисүдә ике үрдәк бәбкәсе килеп чыкты. Безнең үрдәк турында видеобыз да бар. Әйдәгез аны карап алыйк. Үрдәк матур һәм чыдам кош. Ул казның һәм аккошның якын туганы, ләкин аларга караганда күпкә кечерәк. Үрдәкнең гәүдә озынлыгы 65 сантиметрга, ә авырлыгы 5 килограммга да җитәргә мөмкин. Бу кошның гәүдәсе киң, башы зур, койрыгы кыска, томшыгы киң һәм яссы. Тәпиләре ишкәк аякларга охшаган. Бармаклары арасында нечкә элпә бар. Үрдәк тиз йөгерә, яхшы оча. Шулай да ул иң беренче чиратта су кошы. Үрдәк бик шәп йөзә. Аны күлдә дә, елгада да, диңгездә дә очратырга мөмкин. Үрдәкнең гәүдәсе бер-берсенә бик якын итеп урнашкан карыйлар белән капланган. Карыйларда
балавыз сыман мәддә бар. Ул әлеге кошның тәнен юешләнүдән саклый. Салкын көннәрдә аны җылытып тора. Үрдәкләрне Антарктидадан кала бөтен җирдә очратырга мөмкин. Кешеләр үрдәкләрне йорт кошлары итеп тота. Кыргый табигатьтәге туганнарыннан күпкә авыррак булганга, йорт үрдәкләре оча алмый. Ә менә суда бик шәп йөзә. Үрдәк яшел үләннәр, бөҗәкләр, бакалар, моллюсклар, су үсемнәре һәм ярмалар белән туклана. Кыргый үрдәкләр парларга, ә йорт үрдәкләре төркемнәргә берләшеп яши. Бер-берсе белән бакылдап сөйләшә. Шулай итеп алар куркыныч көйле турында хәбәр итә, яисә дусларын аралашырга чакыра. Үрдәкләр бик яхшы күрә. Күзләре башларының ян-ягында урнашканга, алдында, уңда, сулда һәм артында булган предметларны башын бормыйча да күреп ала. Йоклаганда үрдәк бары бер күзен генә йома. Булай итеп ул һәрвакыт йырткычлардан сакланырга әзер тора. Әмма үрдәкләр күпләп җыелган җирдә булганда һәм үзен тыныч хис иткәндә ике күзен дә йома. Үрдәк кешеләр карамагында 15 ел, ә кыргый табигатьтә 20 ел яши. Дөньядагы иң карт үрдәккә 27 яшь. Менә шундый матур һәм батыр икән ул үрдәк. Ә без дәвам итәбез. Киселгән үрдәк рәсемен әйләндереп куябыз һәм икенче ягын да маркер ярдәмендә ясап чыгабыз. Үрдәк бәбкәсенең битен ясага күчәбез. Аның томшыгын, бурын тишекләрен һәм күңелсезләнеп турсаеп торган авызын ясыйбыз. Үрдәгебезнең күзләре дә моңсу, кашлары да. Икенче рәсемебезне ясап бетерәбез. Бу үрдәгебез безнең елмаеп тора. Менә шундый моңсу һәм күңелле шаян үрдәк бәбкәләре килеп чыкты. Хәзер аларны буйыйбыз. Сары төс белән үрдәкнең тәнен һәм башын буйыйбыз. Кызыл төсне алабыз һәм үрдәкнең томшыгын һәм тәпиләрен буйыйбыз. Зәңгәр төс белән үрдәкнең күзләрен ясап бетерәбез. Икенче үрдәгебезне дә шул рәвешле буйыйбыз. Аның башы һәм тәне сары төстә, томшыгы кызыл, күзләре зәңгәр төстә булачак.
Дуслар, хәзер ике рәсемебезне алабыз һәм аны җилем карандаш ярдәмендә сушы таякчыгына ябыштырабыз. Дуслар, менә шундый матур үрдәк бәбкәсе килеп чыкты. Таякчыкны әйләндереп, үрдәкнең кәефен үзгәртергә мөмкин.